Selam dostlar, Muzikal Koyma hit paradının şirаттағы нәтижелері белән танышыр вакыт җитте. Һәр вакыттагы шат тапшырык кысаларында эстрадабыз йолдызлары турында сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Бу юлы сүзебез куркулар, төрле фобиялар турында булыр. Әйе, җырчылар да курка белә, һәм ничек кенә әле. Хәер, тапшыруыбызның тугры тамашачылары моны бик яхшы белә, чөнки без бу теманы инде бер күтәргән идек. Тик вакыт уза, хит парадтагы җырчыларның да исемлеге һәрдаим үзгәреп тора. Шулай итеп, бу атның лидерлары нидән курка? Хәзер белербез. Хит-парадка яңа кирип килгән Илмира Нәгыймова вак бөҗәкләрдән бик курка икән. Таракан үрмәк күчешләрне күрсәм, калтырый ук башлыйм. Андый вакытта кычкырып җибәрергә дә күп сорап тормый ди җырчы. Бу фобияның исеме дә бар. Блаттофобия. Синдейләр бар, дип уйламадым. Бар җиһанны иңеләдем. Табалмадым җаным сине хәзинәгә тиңләдем. Син күңелем сандыгында минем алтын бөртегем. Бәхет нурлары тарала бер сирпесәң керепегем. Бәхет нурлары тарала бер сирпесәң керепегем. Табылмадым бу дөньяда бәгърем сиңа тиңен әрне. Беркемдә алышып тора алмый синең көчле иңен әрне. Син күңелем сандыгында минем алтын бөртегем. Бәхет нурлары тарала бер сирпесәң керепегем. Бәхет нурлары тарала бер сирпесәң керепегем. Син яшьлектә күңелемдә синең сучаклар яктың. Булмый болай синсез яшәп мин сиңа кире кайттым. Син күңелем сандыгында минем алтын бөртегем. Бәхет нурлары тарала бер сирпесәң керепегем. Бәхет нурлары тарала бер сирпесәң керепегем. Бер сирпесәң керепегем. Хит-парадыбызның чираттагы яңалыгы Индива башкаруындагы җепләре сөтүлә җыры. Индива бөҗәк кортлардан да, йыланнардан да, хәтта крокодиллардан да курыкмый. Курыкса, Хинстанга сәяхәт кылып йөрмәс иде. Сүз уңайыннан Хинд кызлары образын үз иткән Индива күптән түгел Әлфинә Әсхәмова белән дуэт яздырган. Бу дуэтны сез 6 апрель көне Уникс концертлар залында иң яхшы дуэтлар концертында күрә алачаксыз. Тамашада шулай ук Нәфкать Нигъмәтуллин, Иркә, Илназбах, Ландыш Нигъмәтҗанова, Айфара Төркеме, Хәмдүнә Тимергалиева, Эльвира Хамматова, Мөнир Рахмаев, Раяз Фасыйхов һәм эстрадабызның башка бик күп җырчылары катнашачак. Килми калмагыз. Бәлки гел булып, хуш исле гел булып үсәрмен мин. Бәхеткә төреп җылы сулар сибеп үстер мине. Күбәләк булып, кулларыңа кунып уйнармын мин. Син генә җәһәр миңа тимә, канатларың каерылып кинә. Сөю җепләре
Kanatlarım koyarılır kinet Yüzükleri Hayal etime urgen Sedelerimini belep Kasamlı şişme Yanıma kilip Bana gözyaşlarını tügen Jipleri sütteler Jipleri sütteler Jipleri sütteler La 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 Қараңғыда olma ашарға қорқам, бек яқшы исәм дә, тирәнгә кермәскә тырышам дип сөз башлады җырчы Иркә. Курку хисе аңа да таныш икән. Бала чакта бигрәк тә мичтә яшәүче җен малаеннан коты алынган аның. Йокламасаң мич тишегеннән букай чыга дип куркыталар иде. Кая инде шуннан соң йоклау? Киресенчә төннәр буе мич авызына карап чыга идем ди ул. Җырчы кызыбыз бу атнада 13нче орында. Күңел ялай, кыйгак килеп, киеп казылар ұшып киткәндә, яфрак булып бергә узган көннәр, хәтер юлларына төшкәндә, кичер başım eğip Ütkənlərgə xatlar yazamam Sində sıyıb kişirirsin deyip Aşraşını kütüb qalamam Sensiz yaşayım, seni güne oylar Hislerimini beylep düğünler Canım yalay, senden gafu sırrı Hayır sırrı güye dülübilep Kişiler başım eğip Ütkənlərgə xatlar yazamam Sində sıyıb kişirirsin deyip Aşraşını kütüb qalamam Кем нәрсәдән курка, бүген әнә шул турыда сөйләшәбез. Әйтик, Эльмира Сөләйманова тавыклардан курка икән, айрыуча тавык томшыгыннан. Җим сипкәндә шуларның очынып килгәнен күрсәм, йөрәгем жу итеп куя. Һәм бер сәбәпсезгә ди җырчы. Шул ук вакытта казлар үзен күпме генә таламасын, алардан һич кенә дә курыкмый икән. Менә шундый сәер хәлләр. Сез уңайнан Эльмира бу көннәрдә сольный концертына әзерләнә. 26 мартта аның иҗатына битараф булмаганнар Казанның Ленин мәдәният сараена җыелачак. Yatlar bilen şualvan Tügelindi yangalık Minde kalmadı hisler Dürülep yanırlık Yatlar bilen şualvan Tügelindi yangalık Minde kalmadı hisler Dürülep yanırlık Siyem demek gerek tügel Tüsü ungan siyüven Nige gerek azaplarını Bәхет bit ula diyüven Siyem demek gerek tügel Tüsü ungan siyüven Nige gerek azaplarını Bәхет bit ula diyüven Sina digen Allah hisseler
Нигәдер тыныкланды, диңгезләрдәй шаулап торган сөю дөньям тын калды. Сиңа дигән олы хисләр. Нигәдер тыныкланды, диңгезләрдәй шаулап торган сөю дөньям тын калды. Сөям димә кирәк түгел, төсе уңган сөюең. Нигә кирәк азапларны, бәхет бит улы диюең. Сөям димә кирәк түгел, төсе уңган сөюең. Нигә кирәк азапларны, бәхет бит ул диюең. Біз дәвам етек чиратта 11-нче орын. Айгөл Туташ безнең бүгенге темамызны ишеткәч, мин гомумән куркак түгел. Фобияләрнең нәрсә икәнен дә белмим, бары музыка мәктәбендә укыганда гына сольфеджи укытучысыннан бик куркайдым дип җавап бирде. Сәбәбе бик гади булган, еш кына Айгөл дәрескә әзерләнмичә килгән икән. Аллага шөкер, укулар тәмамланган, һәм инде бу куркуда артта калган. Ут яктысы йөзеңдә, төн карасы күзеңдә. Юкка җаным китәсең, аңлыйсың бит үзеңдә. Китәсең дип сарылмам, китмә дип тә ялынмам. Китсәң дә син янымнан, китә алмассың җанымнан. Төнге утлар күрсенә, бер янада бер сүнә. Китәсеңме ияреп, шул утларның берсенә. Китәсең дип сарылмам, китмә дип тә ялынмам. Китсәң дә син янымнан, китә алмассың җанымнан. Үпкәләдем төннәргә, арабызга кергәнгә. Мине кара төннәрдә, калдырасың кемнәргә. Китәсең дип сарылмам, китмә дип тә ялынмам. Китсәң дә син янымнан, китә алмассың җанымнан. Ут яктысы йөзеңдә, төн карасы күзеңдә. Юкка җаным китәсең, аңлыйсың бит үзеңдә. Китәсең дип сарылмам, китмә дип тә ялынмам. Китсәң дә син янымнан, китә алмассың җанымнан. Эссе төркемендә җырлаучы Нияз Вәлиев та бернидән дә курыкмый. Менә бала чагында булган бер вакыйга турында җырчы егет хәзер дә бик шомланып сөйли. Шулай бер йоклаганда аның кулы идәнгә асылынып төшкән һәм шул кулны кемдер кысып алган. Әллә йокы аралаш төш кенә булдымы, әллә йорт иясе үзе кул кыстымы, белмим. Тик шуннан соң аяк кулларымны җибрак йокларга тырышам дип сүзен төгәләде Нияз. Эссе егетләре бу атнада 10-нчы урында. Әллә нигә үпкәләштек, я ничекләр түзәргә. Җылы якты өебезгә, керде сыман күләгә. Керде сыман күләгә. Күләгәләр, күләгәләр, йөрим бүген үпкәләп. Күңелгә дә күләгәләр, куйгалы җылы төшкәләп. Күләгәләр, күләгәләр, ник килгәли ачулар. Бер дә күләгәсез генә булмый икән яктылар. Үпкәләштек, яратсак та өзелеп. Телләребезне тыярга нигә җитми түземлек. Нигә җитми түземлек. Күләгәләр, күләгәләр, йөрим бүген үпкәләп. Күңелгә дә күләгәләр, куйгалы җылы төшкәләп. Күләгәләр, күләгәләр, ник килгәли ачулар. Бер дә күләгәсез генә булмый икән яктылар. Мәскәүдә яшәүче милләттәшләребез игътибар 14 апрель көнне Крокус Сити Холл концертлар залында грандиоз тамаша татар җыры фестивале узачак. Концертта эстрадабызның иң мәртәбәле, иң популяр җырчылары чыгыш ясаячак.
Катнашучылар арасында бүгінгі хит-парадта 9-нчы орында булган Гүзәл Уразов да бар. Сүзне җырчының үзенә бирик. Күшігін түзілі сенің көк көзілеріңе мезгілге де шекленіме менің сақ хислеріме Вәғдә етімем мен алдыны дауылар Тысыны әсіне yok мені түгел Бар тек бүлә кетті алам жырлар Һәм үзіліп сүйе тұрған көңіл Вәғдә етімем мен алдыны дауылар Тысыны әсіне yok мені түгел Бар тек бүлә кетті алам жырлар Һәм үзіліп сүйе тұрған көңіл Яшмиләшки балыган күлмәге янып торган минем дә йөрәк янна чөнки мин гашыйк сиңа Вәгъдә итмим мен алдыны даулар Тылсымы әсенә юк мине түгел Бар тик бүлә кетті алам жырлар Һәм үзелеп сүйе торган көңіл Вәгъдә итмим мен алдыны даулар Тылсымы әсенә юк мине түгел Бар тик бүлә кетті алам жырлар Һәм үзелеп сүйе торган көңіл Гемофобия, кинофобия, дентофобия, никтофобия, курку хисенең нинди генә төрләре юк. Дөньяда иң таралганнар арасында халык каршында чыгыш ясау да бар икән. Тик монысы җырчыларыбызга һич кенә дә кагылмый. Алар көн сайын сәхнәдә, көн сайын яраткан тамашачылары каршында чыгыш ясый. Инде бишекнең 8-нче урынына күз салыйк. Язғансың бұл тұрмышны Кім китабын оқыған Біреулер яши гүрләтіп Кімнәрдір артта қалған Кімгәдір берген барында Матурын рәхәтлігін Кайбірләре аңламыйлар Нигә дип яшәгәнен Нигә син тормыш нигәсің Тигез түгел барсына Кеше бит ике яшәми Шуңа күңел ярсыйла Бирсәң бир инде гомерне Гөрләтеп яшәсеннәр Җир йөзе булсын бер бөтен Без туганнар дисеннәр Әкияттәй булса иде Тормышның эчтәлеге Кайда хәсрәт күрмишәләр Яшәсәң генә иде Бу дөньяга барыбыз да Кунакка гына килгән Җырлый көлик шаярышып Калганын Ходай белгән Нигә син тормыш нигәсең Тигез түгел барысына Кеше бит ике яшәми Шуңа күңел ярсыйла Бирсәң бир инде гомерне Гөрләтеп яшәсеннәр Җир йөзе булсын бер бөтен Без туганнар дисеннәр Күпләргә хас булган биеклектән курку хисе 7-нче урынга менгән Флюра Талиповга да таныш. Тик иң курыкканы да ул түгел икән. Кеше хыянәтеннән куркам, көтмәгәндә аяк чалудан, алданудан ничек тә сакланырга иде бит диде җырчы. Дөньяда яшәүче һәркем янында бары тугры дуслар, ышанычлы кешеләр генә булуын тели торгандыр.
Күрәсез, Флюра Талипова да искәрмә түгел. Әллә син адаштың, әллә мин адаштым, нигә соң очрашты язым башлар. Әллә син адаштың, әллә мин адаштым, нигә соң очрашты язмышлар. Синең дә йөрәктә, минем дә йөрәктә, гомергә җитәрлек сагыш бар. Синең дә йөрәктә, минем дә йөрәктә, гомергә җитәрлек сагыш бар. Қанаты қайрылған ялгыз көз кышкыра, үзілә күңелем кылларым. Қанаты қайрылған ялгыз көз кышкыра, үзілә күңелем кылларым. Шулпастай қоңғыра, қойларда ердің сен, қойдасың яшілігін юллары. Шулпастай қоңғыра, қойларда ердің сен, қойдасың яшілігін юллары. Югарыдан осқа қорасан бошы мәйләнә миллионнар түләсәләр дә ниндер бер биеклеккә менәсем юк дип белдерде Әлфинә Әсхамова. Елга күлләр тирәсендә дә җырчыбыз тынычлыгын югалта икән. Аны шулай ук күп машиналы трассаларда куркыта. Юл һәлакәтләрен көндә күреп торабыз. Биеклеккә менү, суга керүләрдән тыелып торып булса, юлга чыкмый мөмкин түгел. Җырчы кеше һәр вакыт юлда булырга тиеш дип хафаланды Әлфинә Әсхамова. Барлык җырчыларыбызга һәм гомумән юлда йөрүчеләргә исән-имин юллар теләп, хит-парадыбызның 6нчы урынына тукталыйк. Ямли язлар миңа бүләк итте, мәхәббәтнең күптән көткәнен. Бар булмашым белән тоям кебек, иренеңдә синең яздымы. Язларымда җаным таптым сине, сусаганда күңел назларга, салкын кышлар биреп бүләк итмә, мәңге яшәт мине язларда. Гөрләвекләр аккан чакта җырлап, карашыңнан синең эредем. Гөлләр кебек җылы җитмәгәндә, сулган идем, кабат терелдем. Язларымда җаным таптым сине, сусаганда күңел назларга, салкын кышлар биреп бүләк итмә, мәңге яшәт мине язларда. Музыкаль кайма хит-парадының бишлеген Радо ачып җибәрә. Аның фобиясе Титаник киносын карагач барлыкка килгән. Су тавышын ишетсәм, әллә нишләп китәм ди ул. Шуңа да карамастан җырчы кыз көйнәргә бик ярата икән. Эссе җәйге көннәрне һәр ел түземсезлек белән көтеп алучы Радо җырларында да җәйләрдә яши кебек. Рөхсәт фәлән сорап тормай, кердең
Çeşekte deyip bürülenigeş koyasın seni yuğaldın seni bulmağa şalarga su kimsi berdi bu iladım kirdin de seni yüreğine suyuttun asaldın şul güler şeşel otkanını güdmüşe gidip bordun kirdin de seni yüreğine suyuttun asaldın şul güler şeşel otkanını güdmüşe gidip bordun ümit dolu güllerimini kaldırdan yapyalğız merhamet suyuge susap sularıma güllerin assas kirdin de seni yüreğine suyuttun asaldın şul güler şeşel otkanını güdmüşe gidip bordun kirdin de seni yüreğine suyuttun asaldın şul güler şeşel otkanını güdmüşe gidip bordun Жырчы буларак Рада тагын бер нәрсәдән курка икән сәхнәгә чыккач җыр сүзләрен онытудан. Минемчә, бу күпчелек башкаручыларга хас тойгы. Хәер, алар бер генә түгел икән. Саны китсәм бармаклар җитмәс. Беренчедән концертны башлап җибәрү куркытырга мөмкин. Икенчедән җырлаганда абынып китүдән, кинәт кенә музыка туктаудан, микрофон эшләмәүдән, җырлап бетергәч алкышлар булмаудан куркырга була. Тик хәзер җырлыйсы башкаручыбыз өчен минемчә бу курку хисләре һәр хәлдә соңгысы инде күптән артта калган. 4нче урында Ләйсән Гимаева. Яратам мин күзләреңнең карашын гомер буе карам миңа шулай телефоннан җавап биргән тавышын бөтен җирдән матуррак булгай сине миңа биргән Ходай сине минем көнем төнем бу сөюнем бөеклеген сүзләр җитмәсә гәр аңлатсам нигә димә сорау бирмә белә бары күңелгә син булганга сине яратам белә бары күңелгә нигә димә сорау бирмә син булганың өчен яратам яратам мин сине каршы алырга урам буйлап янәшә барырга кочагыңа кереп эреп калырга иртән синең янда уянырга җылы синең янда гына сине минем көнем төнем бу сөюнем бөеклеген сүзләр җитмәсә гәр аңлатсам нигә димә сорау бирмә белә бары күңелгә син булганга сине яратам белә бары күңелгә нигә димә сорау бирмә син булганың өчен яратам яратам мин бергә шәйләп алырга бер үк җырны тыңлап юанырга көнләштем дә сиздермичә калырга синең янда башым югалтырга син дә мине яратканнан сине минем көнем төнем бу сөюнем бөеклеген сүзләр җитмәсә гәр аңлатсам нигә димә сорау бирмә белә бары күңелгә син булганга сине яратам Я җитү бер яктан шатландырса, икенче яктан аның бер моңсу ягы бар. Концертлар сезонын төгәлләнергә күп калмады дигән сүз. Бу язда соңгы тамашаларның берсе 25 апрель көненә билгеләнгән. Казанда гөрләп узачак зур концертка рәхим итегез, дуслар. Бик кадерле генә гомереңә бүген тагы бер ел өстәлә өстә Худай бәхет өеп кайгы хәсрәт кенә өстәмә яшә җирдә бүгенгә икебез яшәрәк кайгы белмәдә
Үзләмәсен син бит берәүгә, башкаларны үзеңә тиңләмә. Яшел җирдә бүгенгедәй кебек, яшәрәк кайгы белмәде. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз, бик кадерле генә кемгәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз, бик кадерле генә кемгәдә. Бик тырышсаң, теләсә кайсы курку хисен җиңеп була дип сүз башлады Ландыш Нигъмәтҗанова. Төрле фобияләрдән азат булган җырчы кызыбыз әле күптән түгел генә Европадан кайтып керде. Урны белән карлы бураннарга очрасак та, өр-яңа җырларыма клип ясау өчен шактый гына материал туплап кайттык дип уртаклашты ул. Түземсезлек белән көтәбез, әлегә икенче урынга менеп җиткән җырына төшерелгән клипны карыйк. Яратулар булмый вакытлыча, шын мәхәббәт була бер генә. Синең хисләр булган вакытлыча, онта алмыйм сине мин генә. Шиталларга очты сөю кышым, үз оясын ташлап никләргә. Син минеке түгел инде хәзер, синнән башка белмим нишләргә. Шиталларга очты сөю кышым, үз оясын ташлап никләргә. Син минеке түгел инде хәзер, синнән башка белмим нишләргә. Караңгылыктан, кысан бүлмәләрдән, мәгәрьләрдән куркучы Зәйнәп Фәрхетдинова кайчандыр суга да якын килмәскә тырышкан. Тик бу куркуны ул батырларча җиңеп чыккан. Яшь чагында иптәш кызлары белән Ык елгасында махсус йөзәргә өйрәнгән. Бары бик яхшылап йөзәргә өйрәнгәч кенә җиңел сулап куйган. Максатчан җырчыбыз Зәйнәп Фәрхетдинова күрәсез тормышта да, сәхнәдә дә һәм безнең бүгенге хит-парадыбызда да җиңүче. Күптән көтә идем сине күптән, күп елларга инде уралып, күңелемнең чәчкә аткан язы җәйләрендә син бит булмадың. Алтын күзләр җиткәч, үз юлымнан әллә кумадым. Төннәр буе йоклый алмаганда, яннарымда син бит булмадың. Нигә килдең алтын күзләр җиткәч, үз юлымнан әллә кумадың. Күргәнегезчә, сәхнә йолдызларына да безгә хас булган курку хисләре таныш икән. Тик бу беребезгә дә бернигә дә карамастан батыр йөрәкле, мәрхәмәтле, саф күңелле кешеләр булырга комачауламый. Мин Айсыл Верон сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр.
Программаның спонсоры ООО М-Групп, Уздео Казан автосалоны, Аметьев магистрали 9,